Узган ялларда энергетик мәдәният сарае сәхнәсендә Зей шәһәре каратэ Киокусинкай федерациясының 25 ел тулу уңаеннан чара узды. Аңа кадәр спортчылар старт спорт сәламәтләндерү үзәгендә узган Татарстан чемпионатында көч сынаштылар. Каратэ буенча Зейдан яклаучылар тәҗрибәле остазлары Владимир һәм Алексей Ревеннар кул астында шөгыльләнә. Малай кызларда кечкенәдән бу спорт түренә карата мәхәббәт тәрбияләгән спорт осталарын район башлыгы да тәбрикләде. Ревенам большое спасибо, то, что они отдали себя. И, конечно, они сегодня пример среди всех федераций спорта, их у нас очень много. У нас 4 спортшколы, по 19 видам спорта мы занимаемся. И, конечно же, мы говорим о том, что Казань – это спортивная столица России, а Заинск – спортивная столица Закамья. Быть верному этому званию вручается подарочный сертификат на сумму 100 тысяч рублей на приобретение спортивного инвентаря. Ярышта лайыклы чыгыш ясап, югары урыннар яулаган спортчылар бер-бер артлы сәхнәгә чакырылдылар. Егор Ревен! Яшь каратэчылар яхшы техник алым күрсәтеп, ярышта лайыклы чыгыш ясадылар. 25 ел дәвамында Алексей һәм Владимир Ревеннар кул астында 2000-нән артык спортчы шөгыльләнгән. Россия беренчелеге призерлары, берничә тапкыр дөнья беренчелеге җиңүчеләре һәм призерлары булуга ирешәләр. Ә соңгы елларда чын мәгънәсендә горурланырлык дәрәҗәләргә Дөнья кубогы, Европа беренчелеге, Татарстан чемпионатында җиңү яулыйлар. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.